кеше ия булган иң гаҗәеп сәләтләрнең берсе. Без матур дөньяны аның бөтен байлыгы һәм төрлелеге белән күрә алабыз. Чөнки безнең күрү сәләте бар. Күрү сәләте ярдәмендә предметларның ераклыгы яки якынлыгы турында күз алды алабыз. Пространстводагы урыннарын, аларның нинди зурлыкта булуын һәм ничек хәрәкәт итүләрен дә күрергә сәләтлебез. Тумыштан мондый сәләткә ия булганга күрә, бу безнең өчен гаҗәп түгел сыман тоела. Ләкин әйдәгез әле кеше күзенең ничек төзелгәненә карыйк. Физиканың мәктәп курсыннан барыбыз да линзалар турында хәтерлибез. Алар үз формаларына бәйле рәвештә үзләренә эләгә торган яктылыкны я җыялар, я тараталар. Бүгенге көндә линзалар заманча техникада, фотоаппаратларда, видеокамераларда, телескопларда, бинокльдә һәм башка бик күп аппаратларда киң кулланыла. Кеше күзе берничә биологик линзадан торган катлаулы оптик система. Аның беренче өлеше күзнең тышкы тышчасыннан, мөгез катлавыннан, ягъни аның иң кабарынкы өлешеннән тора. Мөгез катлавы предметның һәр ноктасыннан чыга торган нурларны кабул итә торган сыгылмалы, кабарынкы сызык булып тора һәм аларны сыйыкча белән тулган алгы камера аша җиткерә. Күз бәбәкләрен күз ясмыгына хрусталикка китерә. Хрусталик икенче төрле әйткәндә күз ясмыгы ул миндальгә охшаган ике яклы кабарынкы линза. Күз ясмыгы аша үткән нурлар бер ноктада җыелып, безнең алдыбызда булган предметның сурәтен хасил итәләр. Әмма ул әйләнгән һәм кичерейтелгән. Бу безнең күзгә караганда күп тапкыр зуррак булган объектларны күрергә мөмкинлек бирә. Ягъни без йортның бер өлешен генә түгел, бөтен йортны күрәбез. Гәрчә зурлыгы буенча ул безнең күзләрдән күп тапкырлар зуррак булса да. Алга таба кичерейтелгән сурәт күз ясмыгының арткы фокус урыннарына, ягъни күзнең эчке өслегенең күп өлешен тәшкил иткән челтәр катлавыга җибәрелә. Әмма бу без принтердан чыгартып карарга ияләшкән сурәт түгел. Чынлыкта ул челтәр катлау рецепторлары һәм нейроннар ярдәмендә электр сигналына әверелә торган фотон эзләре. Бу сигнал баш миенә күчә һәм анда күз кабыгы бүлекләре тарафыннан эшкәртелә. Ләкин без вестибуляр аппаратыбыз ярдәмендә предметны кирегә әйләнгән рәвештә түгел, дөрес итеп күрәбез. Вестибуляр аппарат безнең туры басып торганны хәбәр итә, һәм шунлыктан безнең каршыдагы сурәт тә кирегә әйләнгән була алмый. Безнең баш миендә челтәр катлауга килгән предметларның сурәтләрен әйләндереп күрсәтү өчен махсус бүлек юк. Моның өчен баш миенең бөтен күрү системасы җавап бирә. Ул безгә пространстводагы объектларның ориентациясын төгәл билгеләргә мөмкинлек бирә. 1897 елда Америка психологы Джордж Стрэттон кызыклы тәҗрибә үткәрә. Ул 8 көн дәвамында сурәтләрне өстен аска әйләндереп күрсәтә торган линзалар киеп йөри. 3нче көнгә баш мие сурәтләрне инде тәртипкә дә салган. Галим нормаль рәвештә күрә һәм үзен яхшы хис итә башлаган. Ул күзлеген салгач, берничә сәгать дөньяны әйләнгән халәттә күргән. Аннары күрү элекке нормаль халәтенә кайткан. Бу эксперименттан Стрэттон шундый нәтиҗә ясаган. Сурәтнең челтәр катлауда нинди рәвештә күренүе мөһим түгел. Баш мие барыбер яраклашачак. Бу күренеш, ягъни тактиль тойгылар һәм пространствода ориентация берләшү соңрак перцептив адаптация исемен алачак. Хәзер бер сорауга үзегезгә үзегез җавап бирегез әле. Кеше мондый күрү системасына очраклы рәвештә ничек ия булган? Күзләребез өчен кирәкле биологик линзаларны кем сайлап алган? Бөтен күрү системасы һәм баш мие арасында кем элемтә салган? Безне шулай акылы да, белеме дә булмаган табигать барлыкка китергән дип әйтә алабызмы? Без мавыктыргыч бер китапның үзеннән үзе языла алганына һәм уникаль югары технологияле бинаның архитектор һәм инженерсыз төзелә алганына ышанырга әзерме? Яки безнең күзләр баш миебез һәм кабатланмас итеп ясалган күрү системабыз Аллаһ Тәгалә яратканын кабул итәр вакыт түгелме?